беләсез, сез милләт яшәешен яктыртып баручы татарлар тапшыруын карыйсыз. Бу атнада студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада тапшыруыбызны татар дөньясы яңалыклары белән башлыйбыз. Milli matematik traditsiyası, Kur'an televizyon, televizyon bildiğinizde bir dünyada en dereceli ündürtlerden birisi hem Big Boy diller. Санкт-Петербургта татар эзләре. Безнең татар дөньясында үз акчасына татар үзәген булдырган ике генә эшмәкәр бар. Аның берсе Башкортстан Республикасында Фәнир Галимов булса, һәм Ленинград өлкәсендә ул Габделбар Алимов. Ташкент шәһәренең татар мәдәни үзәгендә конференция үтте. Безнең бүген иң мөһим чара дип уйлыйм. Татар иҗтимагый агарту үзәге өчен 4 еллык хисабаты һәм рәисне сайлауы булып үтә бүген. Габдулла Тукайның күңелле сәхифәләр китабын яңа форматта тәкъдим иттеләр. Айрым бер фонетик үзенчәлекләрен әгәр ул ярылып ятса дип әйтгәндә, андый вариантларын сакларга тырыштык, нәкъ басмадагы кебек, һәм кайсы бер шигырьләрдә үзгәрешләр дә бар. Мөгъҗиза тудыручы балалар. Беренчедән, театр минем өчен ул бөтен минем тормышым. Икенчедән, театр минем өчен зур мөгъҗиза. Дөньяда көн сайын яңалыклар булып тора. Билгеле, безгә милләттәшләребез белән бәйле вакыйгалар мөһим. Тапшыруыбызны татар дөньясы яңалыклары белән башлыйбыз. Мирзаулык Бәг исемендәге Үзбәкстан Милли университетында Казан Федераль университеты каршындагы Кайым Насырый институтының билим бирү һәм мәдәният үзәге ачылды. Кайым Насырый институты якын һәм ерак чит илләрдә татар һәм рус телләрен, Россия төбәкләрендә татар телен өйрәнү үзәге. Ул 2014 елда 2014-22 елларга Татарстан Республикасында дәүләт телләрен һәм башка телләрне саклау, өйрәнү һәм үстерү дәүләт программасын гамәлгә ашыру кысаларында филология һәм мәдәният ара багланышлар институты базасында төзелгән. Кәрим Тинчурин театрында Сәйяр фестиваленең финалы узды. Фестиваль балаларда рухи мәдәният һәм татар халкының милли мирасын сакчыл мөнәсәбәт формалаштыру максатыннан үткәрелә. Быел барлыгы 246 гариза кабул ителгән. Işçilerinde administratörümüz Tinçurin teatrı, Sahne Hamsalvat gibi jurnalları redaksiyası Nani maturu beylerine bizden turmuş yaşamları üşüdük. Көньяк Уралның Дәүләт тарихы музеенда беренче тапкыр үзгә бүләк кабул ителәчәк. Ул танылган татар рәссамы Ирек Мусинның Бүре аулау исемле картинасы. Аны шәхси коллекцияларыннан Колесниковлар гаиләсе тапшыра. Аризона Дәүләт университетының Критик телләр институты 2023 елның җәендә татар теле курсларын кабат оештырырга планлаштыра. Телне Аризонага килеп җанлы рәвештә дә онлайн уку мөмкинлеге дә булачак. Татар теле дәресләре 30 майдан 14 июльгә кадәр дәвам ителәчәк. Бик яхшы. Минемчә, бу фильм бик яхшы. Бәйләнешләр бик кызык. Мина тирәгүн бик хаши. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без сезнең белән һәр даим элемтәдә. Татар дөньясында булган яңалыкларны сез дә безгә юллый аласыз. Адресыбыз экранда. Татар халкы гомер-гомергә очрашып, фикерләшеп гомер иткән. Килеп төпләнгән җирдә мәчет салган, мәктәп, мәдрәсәләр булдырган, киләчәген кайгыртып яшәгән. Санкт-Петербургта гомер итүче милләттәшләребез бүген дә ата-бабалары сызган юлдан горур атлый. Әлеге каланың тарихы да татарлар белән бәйле. Алар үзеннән Ләйсәнә Садретдинова узды. Әбләсезме, безнең татар дөньясында үз акчасына татар үзәген булдырган ике генә эшмәкәр бар. Аның берсе Башкортстан Республикасында Фәнир Галимов булса, һәм Ленинград өлкәсендә ул Габделбар Алимов. Менә без хәзер нәкъ аның йорты янында. Монда татар халкы өчен бөтен уңайлыклар да
булдырылган. Минем янымда менә нәкъ шушы Алимовлар йортын булдырган эшмәкәр. Әйтегез әле рәхим итеп, менә нәрсәдән башланды? Ни өчен нәкъ менә сез Алимовлар йортын булдырырга булдыгыз? Bir zamanda katябыз Татарстаннан как раз Конгресстанда булды. И самолетта минем багам бортовой журналарына. И анда мин табам статья «Татарский Москва». Укыргататанда ми күрәм, что язган ул Алимов Абдулхак Этин. В 1904 году получили разрешение на строительство в Выползовом переулке мечети. Шулай ук анда мулла булган һәм Санкт-Петербург мәчетенең беренче булып шулай ук булдыручы аңлавымча. Наверное, вот эти корни, так как я прочитал, и Алимов Абдулхак является моим дедом. Может быть, это и сподвигло меня на строительство дома, может, еще чего-то, потому что гены есть такие, ну, наверное, в каждом человеке. А так как у меня родня большая, это столько у меня 7 сестер с моих родных, у этих сестер уже у всех свои дети, и получается, что если всех собрать, у нас где-то около 150 человек. А нехватка вот этой религии, нехватка вот этих наших традиций как раз вот подвигла меня к тому, чтобы я для сбора своих знакомых татар построил вот этот дом. И в 2015 году моя мечта сбылась, и я смог уже своих союзников, своих соплеменников запускать к себе в дом, и вот здесь теперь организовалась целая молильная комната. Мы проводим пятикратную молитву, и для этого мы созданы все условия, то есть для омовения и для чтения намаза. Кроме этого, у нас есть тут уроки Корана, изучаем, то есть обучаем Коран. Biz shunday harakat qilamiz. Odamlar qancha ko'p kelsin, bizni Dom Alimov qancha ko'p развивался, чтобы. И bizda ro'za va Qurbon bayramlarimizda bu yerda 40 mingdan oshiq odam keladi bizga. Гомумән, бу йортта дин белән мәдәният үрелеп бара. Менә әлеге бүлмәдә, мәсәлән, бер көнне кызлар дин дәресләрен алсалар, икенче көнне бию түгәрәкләренә йөриләр. То есть у нас уже свои классы образовались, свой татарский ансамбль есть, хореографические классы есть, где молодежь поет, танцует, разные кружки образовались, опять-таки. Ну, на нашей базе есть еще большое кафе, которое радушно встречает всех граждан. Очень благодарен я нашему представительству. Конкретно могу сказать, что это Валиуллин Ринат Накифович, который совместно со мной проводит всевозможные выставки, всевозможные работы, которые мы здесь проводим. Габделбар Алимовның тормышы эшчәнлеге хакында без киләсе тапшыруларыбызда дәвам итәрбез. Ләйсән Асадретдинова, Татарлар, Ленинград өлкәсе. Үзбәкстан Республикасы чит илләрдәге татарлар саны буенча беренче урында тора. Биредә һәр зур шәһәрдә үзенең татар мәдәни үзәге дә бар. Ташкент шәһәренең татар мәдәни үзәге үз эшчәнлеген 30 елдан артык алып бара. 4 ел сайын үзәк әгъзалары махсус конференция үткәрә. Онда алар рәис, шулай ук аның идарә әгъзаларын сайлый, 4 еллык эшчәнлекләренә йомгак ясыйлар. Быел конференцияның ничек үтүе турында безнең киләсе видео язмада. Безнең бүген иң мөһим чара дип уйлыйм. Татар иҗтимагый агарту үзәге өчен 4 еллык хисабаты һәм рәисне сайлауы булып үтә бүген. 4 ел эчендә әлбәттә бик күп эшләр үтте бездә. Ул инде Татарстан көннәре, ул Сабантуй, иң зур Сабантуй менә быел булып үтте. Башкортстан һәм Татарстанның иң зур делегациялары килде. Татар иҗтимагый үзәгебезнең 30 еллыгын уздырдык.
Конференциянең үзеннән тыш үзәк әгъзалары күптән түгел ачылган милли кул эшләнмәләре түгәрәгенең күргәзмәсен дә оештырдылар. Түгәрәк катнашучылары милли мәдәниятебезнең барлык байлыгын үз хезмәт җимешләре аша күрсәтергә тырыштылар. Иң башта курчаклардан башладык, әлбәттә. Чөнки аңарга курчакларга тегергә бит ул кыенрак, кыен булса да, һәммәбез тырыштык. Кем күлмәк тегә, кем эчке күлмәген, кем мин хәситә белән менә мәсәлән, калфагын тектем менә. Анасын менә монда да хәситә тектем, түбәтәйләр тектек, менә булар бөтенесе безнең кул эше түгәрәгендә эшләнгән эшләребез. Безнең түгәрәкләрдә әлбәттә яшьләр дә килә. Шул яшьләр катнашканы бик мөһим, аның ул бик кирәк, чөнки безнең гореф гадәтләребез, менә шу кул эшләребез бөтенесе шул киләчәк буынга тапшырырга тиешбез. Һәм киләчәк буын аны өйрәнеп үз балаларына тапшыралар. Шуның белән шулай итеп инде нәселдән нәселгә тапшырыла. Шараны үзәкнең соңгы 4 елдагы эшчәнлеге турында видео презентация белән ачып җибәрделәр. Концертлар, күргәзмәләр, тарихи ватанга сәяхәтләр, ветераннар һәм балалар йортлары өчен хәйрия чаралары. Мин шул правлениенең азасы булган өчен бергә катнашышым кирәк шул собраниедә. Тыңлап, үзем ягыннан нинди эшләр эшләнгән, шуны халык белән бүлешеп, сөйләшеп, ичимдәге дәртләремне әйтергә, нинди яхшылыклар булды, нинди кәмчелекләр булды безнең эшебездә 4 ел içində. Безнең шул мәдәният үзәгебез яшьләрне тәрбияләү өчен, ана телебезне онытмас өчен, үрф-гадәтләребез, улы кешеләрне хөрмәтен өйрәтеп, шулай шул эшләр бара инде. Конференция ахырында Милли мәдәни үзәк идарәсе әгъзалары шулай аның рәисе сайланды. Бер тавыштан кабул ителгән карар буенча үзәкнең рәисе итеп күп еллар аның башында торып, Ташкент кына түгел, бөтен Үзбәкстан татарларын берләштерүгә үз өлешен кертүче хәзерге рәисе Ришат Нәбиуллин сайланды. Сәрвин Әскәримова, Татарлар, Ташкент, Үзбәкстан Республикасы. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Габдулла Тукайның күңелле сәхифәләр китабын яңа форматта тәкъдим иттеләр. Айрым бер фаңесе күзен шәһәтләрен әгәр ярылып ятса дип әйтгәндә, андый вариантларын сакларга тырыштык, нәкъ басмадагы кебек, һәм кайсы бер шигырьләрдә үзгәрешләр дә бар. Мөгъҗиза тудыручы балалар. Беренчедән, театр минем өчен ул бөтен минем тормышым. Икенчедән, театр минем өчен зур мөгъҗиза. Габдулла Тукай әдәби музеенда бөек татар шагыйренең күңелле сәхифәләр китабын тәкъдим иттеләр. Бу Габдулла Тукайның үзе исән вакытта нәшр ителгән басманың репринт вариантларын кулланып әзерләнгән яңа формат. Китапка балалар шигырьләре тупланган. Төзүчесе Тукай әдәби музее мөдире, филология фәннәре кандидаты Гүзәл Төхвәтова. Ни өчен бу хезмәт хәзер бик кирәкле һәм мөһим? Киләсе сюжеттан белербез. Тукайның нинди шигырьләрен беләсез? Анасы, Шүрәле, Акбай, Фатима Сындугаш. Казанның 10нчы мәктәбеннән килгән балалар безгә бер-берсен уздырып Тукай шигырьләрен сөйләде. Бөек шагыйрьне белмәгән татар баласы юктыр мөгаен. Габдулла Тукай сабыйлар өчен алар телен белеп, аларның психологиясын аңлап язган. Бер гасыр вакыт узса да, балалар өчен нинди әсәрләр язарга кирәклеген нәкъ менә аның иҗаты аша өйрәнергә мөмкин. Монда балалар өчен языла торган шигырьләрнең иң матур үрнәкләре бирелгән. Төрле шигырь төзелеше белән, төрле үлчәмнәрдә, хәтта монда чәчмә әсәрдә бар. Балалар шигырь ничек була дип дигән сорау куйсак, менә бу китапта, кичкенә генә нәни китапта, аларга җавап табып була. Һәм менә бүгенге һәр иҗат белән шөгыльләнүче һәр кеше дә бу китап булырга тиеш. Чөнки менә Тукай биргән үрнәкләр безнең бүген дә менә гаҗәеп хәл бит. Бүген дә безнең өчен үрнәк булып тора икән. Күңелле сәхифәләр китабы Габдулла Тукай үзе исән вакытта ук 1910 елда милләт типографиясы заказы буенча Казанда нәшр ителә. Һәм анда безгә хәзер яхшы таныш булган Ак бабай, Шаян песи, Бичара куян кебек шигырьләр тупланган. Һәм алар барысы да гарәп графикасында язылган була. Китапның бер ягында әлеге 1910 елгы гарәп графикасында булган басмадан битләр скан аша чыгарылып бирелгән. Каршы биттә шул ук әсәр кириллицада.
Гарәп графикасы белән эшләгәндә тел стиль үзенчәлекләрен төп нөсхәдәгечә саклаганнар, еллар үзгәрткән кайбер сүзләрне тәртипкә китергәннәр. Әйтик, бу һәрберебезгә таныш безнең гаилә шигырендә чагылыш тапкан. Айрым бер фонетик үзенчәлекләрен әгәр ул ярылып ятса дип әйтегәндә, андый вариантларын сакларга тырыштык, нәкъ төп басмадагы кебек, һәм кайсы бер шигырьләрдә үзгәрешләр дә бар. Мәсәлән, безнең гаилә шигырендә Күңелле сәхифәләр китабында ул 1910 елда без бүген сөйләп йөргәнчә әби, бабай һәм бер песи дип түгел, абый, бабай һәм песи дип язылган. Без аны инде нәкъ шулай 20нче гасыр башындагыча нәкъ менә бу китапта басылганча кертеп җибәрдек. Тукай китаплары төрле бәядән сатыла. Мәсәлән, арзанлы кәгазьгә чыкканнары була, кыйммәтлерәк кәгазьгә шул китапны алырга мөмкин була, һәм кыйммәтлерәк вариантында инде аерым битләрендә менә шушындый төсле рәсемнәр белән истәмәләр кертелә. Хәзерге заман баласына бәлки бу гаҗәп тә туелыр. 20нче гасыр башына кадәр китапларны рәсемнәр белән бизәмәгәннәр. Бу исә Габдулла Тукайның хыялы була. Шунысы кызык, шагыйрь башта рәсемнәрне таба, аннан соң гына аларга нигезләнеп шигырьләрен язган. Кызганыч, рәссамнарның исеме билгесез, аларны эзләү дәвам итә. Ә менә безнең гаилә шигыренә рәсем махсус эшләнгән, аның тарихы кызыклы. Шигырьне язганнан соң Тукай Зверев дигән рәссамга бара. Һәм аңа безнең гаилә шигырен хәтерлибез бит инде, шул әсәр буенча иллюстрация ясарга куша. Рәссам нишләй? Ул рус хрестоматиясеннән рәсемне ала да, аңа татар киемнәре киендереп, бабай кадәрле самовар утыртып куя. Һәм Тукай әле хәтта ачулана да. Бу татарлар чәй эчәргә ярата дигәчтендә, бабай кадәрле самовар утыртып куйга кирәк түгел иде. Әсәрнең төп герое песи аңа игътибар бөтенләй дә җитмәгәндәй. Биредә дә нәкъ беренче басмадагыча 13 шигырь, бер чәчмә мәсәл. Тагын бер тәңгәллек. Бер гасыр элек дөнья күргән китап та көз айларында нәшр ителгән була. Ул вакытта тиражы 5000 дәнә булса, хәзер 3000. Кириллица вариантларын гына истәп бардык. Менә 20нче гасыр башындагы бите урыннары да күчмәде хәтта. Менә шулай бара, бөтен иллюстрациясе, менә сез аның менә шушы орнаментларына да игътибар итегез. Эчендә яшел, шунда менә шундый кызыл төс белән эшләнгән орнамент була, модерн стилендәге инде ул 20нче гасыр башы китабы шулай ук яңа күренешләрнең берсе булып санала. Китапны эшләүдә безнең нәшриятыбызның күп кенә хезмәткәрләрнең ярдәме тиде. Шул исәптән корректорлар, техник мөхәррирләр, художниклар, дизайнерлар ярдәмендә бергәләшеп, менә шушы матур китабыбыз дөнья күрде. Монда инде без тырыштык Тукайның барлык үзенчәлекләрен саклап калырга, аның шушы 10нчы елда чыккан китабына нигезләнеп, анда һәр рәсемгә тукталып, шул рәсемнәрне кулланып, барысында инде тырыштык. Бүгенге балалар, бүгенге яшь укучыларыбызга Тукайның үзеннән килгән рухны җиткерергә. Милли музей һәм Татарстан китап нәшриятының хезмәттәшлеге инде беренче тапкыр гына түгел. Узган ел Габдулла Тукай мәҗмугаи әсәре беренче тапкыр кириллицада басылып чыккан иде. Киләчәктә дә Габдулла Тукайның балалар өчен язылган шигырьләренә игътибарны арттырырга ниятлиләр. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. 3 декабрь халыкара мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр көне. Илебездә бу уңайдан күп кенә чаралар үтә. Декабрь аеның беренче 10 көнлеге шуңа багышланган. Казанда мөмкинлекләре шикләнгән балаларның Мөгъҗиза татар театры эшли. Аның җитәкчесе Зөфәр Харисов әйтүенчә, театрга исемне шактый вакыт узгач кына биргәннәр. Бу балаларның сәнгатькә, тулы тормышка һәм хыялларына чумып яшәүләрен, сәхнәдә тулы бер мөгъҗизага тиң әйберләр тудырганнарына сокландык ди ул. Шуңа да театрны Мөгъҗиза дип атаганнар. Бу ел алар Илфа Хафизов әсәре буенча куелган Мехрибанлык спектаклен тәкъдим иттеләр. Тинчурин театрының залы шыгрым тулы, утырырга гына түгел, басырга да урын юк иде. Халыкка дәрсе гыйбрәттер театр. Күңелдә йоклаган дәртне уятыр. Театр яктылыкка нурга итә, кире юлга җибәрми, уңга итә. Театр күлдерәдер, уйнатадыр, тагын үткән гомерне уйлатадыр. Күрерсең анда үз ханын, көләрсең. Көләрлек булмаса, еларсың. Театр синең өчен нәрсә? Театр ул минем өчен хыял тудыру. Монда дуслар белән аралашу рәхәт. Театр ул янып торган бер минем өчен.
Ул биянга кыш һәм дайд минем хәмемдә. Беренчедән, театр минем өчен ул бөтен минем тормышым, чөнки мин ансыз үземнең яшәвемне дә күз алдыма китерә алмыйм. Ул миңа ниндидер энергия бирә. Икенчедән, театр минем өчен зур могҗиза. Бу могҗизаны тудыручылар да искиткеч авыр, ләкин мөһим һәм саваплы эш башкара. Хәзер инде эш җиңел башланганда кебек түгел. 5нче сезоныбызны эшләдек бит, тәмамлап киләбез. Безнең иганәчебез бар инде, Альбина Салимгараева, Фәрхәт кызы, ул «Во благо вместе» фондының җитәкчесе. Аның һәр даим матди ярдәме дә, рухи ярдәмен дә һәр вакыт тыеп торабыз. Театрыбызда, директорыбызда, гомумән театрда эшләүче барлык хезмәткәрләр дә нәрсә кирәк, ничек ярдәм итик дип кенә торалар. Алар синең күзеңә карап, син нәрсә сөйлисең, шуны ашап утыралар. Һәм инде әлбәттә әлеге син сөйләгән дәресне, син биргән белемне алар йотып утыргач, син дә үзеңә алардан энергия аласың. Әле менә бүген малаемны да классташы белән чакырдым, менә килегез, мин әйтәм, күрегез. Чөнки безнең балалар бит алар тормышка башка күзлектән карыйлар. Аларга барысы да шундый җиңел генә бирелә. Булар ниндидер барьер үтеп, ниндидер авырлыкларны үтеп, алар яшим дип яшиләр, тырыша, яшим дип тырмашып яшиләр. Сәхнә тотып, халык мәхәббәтен яулаган яшь артистлар конкурс фестивальләрдә катнашып кына калмыйлар, гастрольләргә дә йөриләр. Театр труппасы елдан-ел яңа кадрлар белән тулланып тора. Яңа сезонга репертуарларын да билгеләп куйганнар икән. Аллаһ бирсә, Экзюперинең «Маленький принц», «Бәләкәй принцына» тотынырга ниятләп торабыз, чөнки принцыбыз да табылды, бер матур гына, чибәр генә бер җегетебез дә пәйда булды. Бездә аның апасы йөридер инде, шул энесен алып килде, әлхәмдүлиллаһи шөкер. Менә шулай, Аллаһы Тәгаләнең ярдәменә, рәхмәтенә таянып эшләп киләләр. Барыр җир булмаганда буларга түзәсеңме? Юк, кирәкми. Сине куганчы мин күзем китим. Америкага, алайдан бит байлыкка тулы булмый. Куркып яшәгәнче бер урыннарына куярга кирәк аларны. Белмим, ләкин уйлап табырбыз. Һәр төрле зулымнарга бирешмичә, мехрибанлыкка омтылып яшиләр бу егет-кызлар. Авырлыкларны җиңеләйтеп яшиләр. Үз мисалларында тормышка карата шиксез мәхәббәтләрен аңлаталар. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Казан. Хөрмәтле тамашачылар, шушы авыр заманнарда берләшеп, бер-беребездән читләшмичә, кайгыны да, шатлыкны да уртак итеп яшәсәк иде. Айрылганны аю ашар, бүленгәнне бүре ашар ди халкыбыз. Шуны белик. Тапшыруыбыз тәмам, исәнлектә күрешергә язсын.